Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба койбыр темалар турында. Шолда прививка ясату пунктлары саны артты. Хәзер прививка ясау пунктларының берсе 3-нче шәһәр шифаханәсендә дә эшли башлады. Яңа евро контейнерлар сатып алынган, әмма чыгымнар тамамланмый. Шолтывы кайнар элемтәсенә эшмәкәрләр мөрәҗәгать итте. Шолда китапларны мәхәббәт белән бүләк итегез, бөтен Россия акциясе старт алды. Бирдә кемнәр катнаша ала? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 82 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 10 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 8 февральгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 16720 очрагы билгеле. Аларның 13227се терелгән, 69-ы узган тәүлектә. Шолда прививка ясату пунктлары саны артты. Бүгенге көндә 7 адрес буенча вакцина ясатып була. Алар 4-нче, 6-нче һәм 7-нче шифаханәләрдә, 2-нче һәм 5-нче шәһәр шифаханәләрендә, сугыш ветераннары госпиталендә. Исегезгә төшерәбез, элек вакцинацияны бар тик 2 медучреждениедә гына ясап була иде. Бүген прививка ясау пунктларының берсе 3-нче шәһәр шифаханәсендә дә эшли башлады. Тулырак калдагы материалыбызда. Виталий Масленниковка 68 яшь пенсионер актив яшәү рәвеше алып бара. Үз-үзен саклап калыр өчен ул COVID-19дан прививка ясатырга булган, шәһәрдәшебез алдан ук чират көтү битенә язылган. Потому что когда с людьми общаешься, чтобы не заболеть и кого-то не заразить. Жизнь продолжается, надо вакцинироваться. Заранее записывались, да? Да, записывался. А долго ждать пришлось вакцину? Ну, недели 2, потому что вакцины не было. И они сказали, как только вакцина появится, мы сразу позвоним. Что они сделали? Вчера позвонили. Вакцинация алдынан мәҗбүри процедураларның берсе кирәкле анкетаны тутыру һәм табиб-терапевт консультациясе. Чират тәртибендә шәһәрдәшләрне Спутник V препараты белән вакциналаштыралар. Бүгенге көндә 3-нче шифаханәдә COVID-19дан 200дән артык кеше прививка ясаткан. В контакте с инфекционными больными? Нет. Табиблар иммунизация алдыннан бер атна алкоголь кулланмаска һәм башка зарарлы гадәтләрдән баш тартырга киңәш итә. Авыр эшләр башкармаска һәм көчле эмоциональ уйлардан да ераграк булырга киңәш ителә. Всю неделю нужно хорошо, правильно питаться, чтобы в рационе было достаточное количество жидкостей и витаминов. В день вакцинации с хорошим настроем, в хорошем самочувствии нужно посетить уже медицинскую организацию и непосредственно пройти вакцинацию после осмотра доктора-терапевта. Бүген Татарстан Республикасында яшәүчеләр вакцинацияга 5 ысул белән языла алалар. Вакцинацияны кайчан һәм кайда ясатырга мөмкин булуы турында мәгълүматларны Россия дәүләт хезмәтләре порталында, Татарстан дәүләт хезмәтләре порталында бердәм 122 номеры буенча поликлиникалардагы кол үзәк һәм күп функцияле үзәктә алырга мөмкин. Хәзерге вакытта республикада яшәүче 15 меңнән артык кеше прививка ясаткан, икенче дозаны 3 меңгә якын кеше алган. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шаллылар Россия пенсия фонды хезмәтләренең мобиль кушымта аша файдалана ала. Аннан шәхси счетларының торышы, пенсия баллары һәм иминiyet стажы турында мәгълүмат алырга, эш бирүче тарафыннан күчерелгән иминiyet взносларының тикшерергә, пенсия калькуляторы ярдәмендә булачак пенсияның шартлары күләмен исәпләргә, билгеләнгән пенсия яки социаль түләү, ана капиталы күләме турында мәгълүмат алырга мөмкин. Россия пенсия фондының смартфоннар һәм планшетлар өчен мобиль кушымтасы iOS һәм Android платформалары өчен бушлай эшли. Кушымтага кирү өчен 4 урынлы пин-код кертергә һәм дәүләт хезмәтләре порталында расланган хисап язмасы ярдәмендә авторизацияны узарга кирәк. Шулай ук кушымта аша кирәкле белешмәләргә һәм документларга заказ бирергә һәм Россия пенсия фондына мөрәҗәгать юлларга мөмкин. Яңа евро контейнер сатып алынган, әмма чыгымнар тамамланмый. Шолтывы кайнар элемтәсенә эшмәкәрләр мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшләр сүзләренчә, предприятиедән чүп чыгарган өчен бәяләр берничә тапкырга арткан. Тулырак хәбәрчебез материалында. Раньше мы платили 345 рублей за один вывоз мусора, сейчас тарифы 456 рублей, и в дальнейшем нам показывают повышение до 471 рубля. Не понимаем, за что такая переплата идет, цены уже совсем не маленькие,
И если у них какие-то идут свои расходы, то, наверное, не должно это происходить за наш счет. Квитанцияларда бәяләр артусынга айдагы проблемалар гына түгел, төбәк операторлары яңалыклары белән бәйле рәвештә шүп чыгарган өчен генә түгел, бинаны арендалаган өчен дә эшмәкәрләр ничек түләргә икәнлеген аңламый, чыгымнарны ничек тә булса каплау өчен бер генә юл кала. Ну, естественно, придется и цены повышать, потому что это расходы. Сейчас цены растут на все, на любые расходные материалы. В любом случае цены будут повышаться. Ну, не знаю, мне как-то кажется, более лояльно с этой стороны нужно относиться. Плюс повышение коммунальных расходов очень большое сейчас идет. И, естественно, это все скажется и на населении, на их затратах. Гринта региональ операторы белән яңа килешү төзүдә кыен эшмәкәрләр белдергәнчә, моңа берничә ай вакыт китә. Әмма иң мөһим мәсьәлә нормативлар ничек исәпләнә. Әйтик әле, ни өчен контейнерлар җитә иде, ә хәзер 6 контейнер урнаштырырга мәҗбүр итәләр. Алар өчен тагын түләргә кирәк. Мы же, когда приходим в магазин, мы покупаем 5 килограмм картошки, нам же не говорят, вы купили 5, но мы вам будем начислять, платить вы будете за 10. Система начислений абсолютно непрозрачна. Взято с воздуха, исходя из каких-то нормативов. Причем нормативы в Нижегородской, допустим, области ниже, чем в Татарстане. Мы здесь больше мусорим? Нет. Ә контейнерлар иске икән, шүпне чыгаралармы, чыгарырга тиешләр. Бу тәртип бозылган очракта моның өчен җаваплы затларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Әмма иске тимер контейнерларны барыбер алмаштырырга туры киләчәк. Ачык баклар санитар нормаларга туры килми. Гринта тарифы не устанавливает. Это прерогатива Государственного комитета Республики Татарстан по тарифам. С 1 июля 2020 года по настоящее время тариф не менялся и составляет 456 рублей 62 копейки за кубометр отходов. Нормативы образования ТКО, которые утверждены Кабинетом министров РТ, также не менялись. Шулай Гринта хезмәткәрләре чүп реформасы һәм төбәк оператор барлыкка килгәнче калдыкларны чыгару контрольдә тотылмаган дип аңлатты. Чүп ташучы машиналар төялгән чүпчәрне якындагы кыйммәт булмаган полигонга кадәр генә илткән. Кайберләр исә урманга яки ерганакларга илтеп ташлаган. Шуңа күрә чүп чыгару бәясе түбән булган һәм күп урыннарда чүплекләр барлыкка килгән. Лилия Гатина, Диана Миллерова, Айдар Мусин, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шолда төзелештә эшче халак булган, фаҗига узган якшәмбедә 14нче комплекстагы төзелеш майданнарының берсендә була. 2 ират биеклектән егыла, 62 яшьлек эшче урында ук үлә. Аның 27 яшьлек хезмәттәше күп санлы имгәнүләр белән ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә китерелә. Исән калган эшченең хәлен табиблар канәгатьләнерлек дип бәялиләр дип хәбәр иттеләр шәһәрнең сәламәтлек саклау идарәсендә. Иратның умыртка баганасы сынган, әлеге очрак буенча җинаять эше кузгатылган, прокуратура тикшерү оештырган. На место происшествия выезжал прокурор Автограда Дмитрий Ерпелев. По предварительным данным, причиной несчастного случая стало нарушение рабочими техники безопасности. В тот же день по требованию прокуратуры возбуждено уголовное дело по статье «Нарушение правил безопасности при ведении работ». Расследование взято на контроль в прокуратуре. Фаҗига Татарстанда иң эре төзүчеләрнең берсе булган Профит компаниясының төзелеш майданчыгында була. Исегезгә төшерәбез, әлеге оешма 2020 ел нәтиҗәләре буенча республикада торак тапшыру күләме буенча лидерлар арасына керде. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, яңалыклар. Шолда китапларны мәхәббәт белән бүләк итегез дигән бөтен Россия акциясы старт ала. 5нче ел рәттән бу чарада дөньяның күп кенә илләрендә яшәүчеләр катнаша. Тулырак халдагы материалыбызда. Резина Саидгараева 35 елдан артык язучылык эше белән шөгыльләнә. Әмма аның беренче шигырь китабы 2007 елда гына чыга. Һәм бу аны биек үрләр яуларга этәргеч була. Хәзер аның 5 китабы бар. Үзенең күп еллык хезмәтләренең берсен Резина Саидгараева китапларны мәхәббәт белән бүләк итегез 2021 акциясе кысаларында үзәк китапханәгә алып килде. Я дарила книги все сельские библиотеки Тукайского района. Вот эти все свои книги, в том числе вот историю своего села. Акцияның максаты кешеләрне шундый кыйммәтле бүләкләр тапшыруга рухландыру, шулай ук китапның бер кайчанда үз кыйммәтен югалтмавын күрсәтү. Чалалар еш кына үз шәхси китапханәләреннән басмалар алып килә. Узган ел бу акция кысаларында Шолда 3000-нән артык әсәр җыелган. Принимаем любую литературу, но люди приносят нам разнообразную по жанру и по тематике. Приносят как и отраслевую, так и художественную. Ну, естественно, художественную чаще всего. Это и классика, и русская, и советская, и зарубежная.
и очень много бывает литературы детской. Китапларны мәхәббәт белән бүләк итегез акциясында теләгән һәркем катнаша ала. 8 сәгать 30 минуттан 17 сәгатькә кадәр китапларны теләсә кайсы шәһәр китапханәсенә алып килергә мөмкин. Акция халыкара китап бүләк итү көненә туры китерелгән һәм 8-ннән 14 февраль көннәрендә кадәр узачак. Лилия Гатина, Диана Малярова, Айдар Мусин, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Приглашаем на всероссийские выставки «Нефть, газ, химия, экология, энергетика Закамье-2021» с 10 по 12 февраля. ВЦ «Экспокама», Оргкомитет 470102. Подробности на сайте expokama.ru.